Hayırlı gün исәнмесез. Яңа гасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Аны мин Фәйрүзә Мәҗитова дәүләт сайтыннан алып барам. Алдагы 25 минутта атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгаларына тукталырбыз. Бу атнада яңа сайланган Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов 3нче срокка эшкә кереште. Инаугурация тантанасы җомга зур концертлар залында узды. Тантанага 770 кеше чакырылган иде. Трансляцияны безнең канал турыдан-туры эфирда күрсәтте. Президент белән татарстанлылар җирлекләргә депутатларны да сайлады. Дәүләт думасына, дәүләт советына өстәмә сайлаулар узды. Президент анты һәм сайлау нәтиҗәләре алга таба. Кремль сәгатьләре иртәнге 10-ны суга. Тантана узачак залга Россия Татарстан конституциясын президент штандартын алып керәләр. Әлеге мизгелләрдә зур концертлар залы каршына ап-ак Аурус Сенат машинасы килеп туктый. Тантанага килешли президент Рөстәм Миңнехановның тиздән Алабугада җитештереләчәк яңа автомобильне сынавы бу. Шундый ул һаман эштә, һаман яңалыкка омтылышта. Татарстан Республикасының сайланган президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Президент маршы яңгырый. Рөстәм Миңнехановны алкышлар белән каршы алалар. Залда 770 кеше. Монда аның хатыны белән улы да бар. Һәммәсе каршында президент татар һәм рус телләрендә ант итә. 70 сүз. Аларны Рөстәм Миңнеханов бер сулышта укый. Һәммә йөзендә дулкынлану сизелә. Чөнки 1 минутлык чыгышның һәр сүзендә халык алдындагы җаваплылык. Татарстан Республикасы халкына тугрыклы хезмәт итәргә, гражданнарның хукукларын һәм ирекләрен, Татарстан Республикасының дәүләт суверенитетын тәэмин итәргә, Россия Федерациясе Конституциясын, Татарстан Республикасы Конституциясын һәм законнарын үтәргә, Татарстан Республикасы президентының үземә йөкләнгән югары вазифаларын намус белән үтәргә тантаналы төстә ант итәм. Россия һәм Татарстан дәүләт гимннары яңгырый, котлауларга күчәләр. Беренче булып Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хөснуллин сүз алды. Ул Михаил Мишустинның котлавын җиткерә, ә үзенең теләкләрен әйткәндә Рөстәм Миңнеханов командасында эшли башлаган елларны искә төшерде. Когда я начинал работать, Сез миңа шул чакта әйткән идегез, беләсеңме, безнең эш өчен рәхмәт әйтмәсләр, рәхмәт өчен эшләмибез дә. Ләкин мин бүген шуны әйтә алам, сез үзегезнең хезмәтегез белән шул дәрәҗәгә ирештегез ки, сезгә республика халкы рәхмәтен әйтә. Алда сүзне Россия президентының Идел буе округындагы вәкаләтле вәкиле урынбасары алды. Сегодня Татарстан – один из лидеров Приволжского федерального округа по созданию инновационных производств. Здесь активно развивается наука, готовятся квалифицированные кадры. Бүген Татарстан инновацияле җитештерү урыннары булдыру буенча Идел буе округында алдынгы фән үсештә кирәкле белгечләр әзерләнә. Алда безне зур эшләр көтә. Фәрит Мөхәммәтшин тантана уңаеннан килгән котлау телеграммаларын укый. Түркменстан, Азербайҗан президентлары Нурсултан Назарбаев, Наина Ельцина, Венгрия, Төркиянең тышкы эшләр министрыннан. Бу тантана Тасыр оешуның 100 еллыгына туры килүе үк аерым мәгънәгә ия ди беренче президент дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев. Сайлауда җиңү башкарган эшкә зур бәя. Рөстәм Нургали улының традицияләргә тугрыклы киләчәккә ышаныч дигән девизы күңелләребезгә хуш килде. Сезнең һәр вакыттагыча халкыбыз язмышын кайгырту юлында булуын тагын бер кат раслады. Бу өндәмә безне милләтебез хакына яңа гамәлләргә рухландыра. Хәзер безгә туган телебезне, милли мәдәниятебезне, гырыф-гадәтләребезне сакларга омтылган барлык кешеләрне берләштереп, төптән уйланылган чараларны эзлекле рәвештә тормышка ашыру гаять зур, мөһим. Сезгә, Рөстәм Нургалиевич, исәнлек, саулык, көч, җигәр һәм сабырлык телибез. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Без булдырабыз. Хәерле сәгатькә.
Сәнәгать булсынмы, иҗатмы, бүген төрле өлкә вәкилләре Рөстәм Миңнехановка үз теләген җиткерә. Смелые, но вместе с тем взвешенные решения. Александр Григорьевич, они помогают нам решать важнейшие задачи по развитию нашей компании. Сезнең тәвәккәллек һәм шул ук вакытта төгәл карарларыгыз мөһим максатларга ирешергә ярдәм итә. Яңа нефть эшкәртү комплексын эшләтеп җибәрү карарын кабул иткән чакны хәтерлим. Куллар калтырый, тезләр тотмый. Әмма сез лидер буларак алга бастыгыз һәм команданы алга алып бардыгыз. Президент әле вазифага керешә генә, әмма инде алдагы 5 еллыкта башкарыласы мөһим эшләр билгеле. Мин әле бер хәбәр ишеттем, безнең Камал театрында шактый олыгайды, әйбит аңа да бик шәп кенә ремонт эшләр дигән сүзне ишеттем. Шуңа күрә мин ышанам. Ышанам, Рөстәм Нургалиев, сез монда вакытта бу сүз үтәлер дип уйлыйм мин әйбит. Шуңа күрә барыгызны чын күңелдән котлыйм. Кунакларны да котлыйм, барыгызны да котлыйм. Рәхмәт сезгә. Барыгызга да. Исән сау сәламәт. Район шәһәр башлыклары исеменнән сүзне Илсур Метшин алды. Нет второго мэра, который бы мог сказать, что его столицу так поддерживает руководитель субъекта. Шин күңелдән сезгә шиксез рәхмәт бөтен главалар исеменнән. Эт эрер, бүре ерер. Ходай Тәгалә ярдәм бирсен. Исәнлек, саулык, бергә матур гына эшләргә язсын Рөстәм Галиевич. Алга бергә. Яшьләр дә читтә калмый. Уважаемый Рустам Нургалиевич, хочу сказать, вы у нас самый прогрессивный, самый задорный и самый креативный президент. Желаю вам от имени молодежи Республики Татарстан крепкого здоровья, успехов и интересных начинаний в вашей работе на благо всех жителей нашей прекрасной республики. Спасибо за внимание. Бигзур Рахмет. Шит төбәкләрдән котлаулар килә тора, барлык әйтелгәннәргә җавап итеп президент сүз ала. Вступая в должность президента Республики Татарстан, в первую очередь хочу поблагодарить многонациональный народ республики, наших избирателей за оказанное доверие. Считаю необходимым отметить, что предложения, которые прозвучали в ходе президентских и муниципальных выборов, обязательно будут учтены, в том числе и театр. Принимая выбор татарстанцев, полностью осознаю свою ответственность за судьбу республики перед каждым жителем, перед будущим поколением. Татарстаныбыз өчен тырышырбыз, эшләрбез, көчтән килгәнен барсында булдырбыз. Бу тантана нәкъ 1 сәгать барды. Ул тәмамланганда Рөстәм Миңнеханов залга төште һәм хатыны Гөлсинә ханымга чәчәк бүләк итте. Шулай алкышларга күмелеп, гаиләсе белән бергә алар тантанадан киттеләр. Президентка эшкә. Аның өчен яңа 5 еллык башланды. Президентка карата җылы сүзләр күп булды бүген. Сәясәтчеләр, артистлар, төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр теләк һәм өметләрен безнең иҗат төркем аша җиткерде. Успехов вот той команде, той атмосфере, которую создает президент, по традиции, сохраняя лучшие традиции первого президента нашей республики Шаймиева, нам этот созидательный режим и поступь нашей республики надо сохранить. Юлыбыз туры, килабыз бар, кибылабыз, киләчәктә исән сау булып, президентның зур һәм эшлекле командасы белән киләчәктә тагын да матурлык үсешләргә, нәтиҗәләргә ирешергә язсын. Biz күрәбез Рөстәм Нургалиевич тарафыннан безнең социаль тармакка һаман шундый бик зур игътибар. Рөстәм Нургалиевич һәр кешенең бөтен проблемаларын күреп, белеп, безгә дә йөкләмә бирә. Республикабыз кадәр матур, аның шәһәрләре, аның поселоклары кадәр башка регионнар бик сирәк дип әйтәсем килә. Юк дип әйтсәң дә, шуңа күрә бу эшләр өчен әлбәттә аңа көч кирәк. Безнең районнарыбыз, район үзәкләре, авыллар матурлана, менә бу президент программалары аны тагыдагын аның үсешенә бик зур йогынты ясый. Мин президентыбызга теләйм, менә шушы темпта тагыдан шушылай итеп матур итеп эшләргә. Бу эштә беренче чиратта сабырлык кирәк. Иншалла без дә дин әһелләре буларак аның ярдәмчеләре һәм гел булышырга
без тиеш һәм әзер. Ул үзенең заманча фикерләре белән, үзенең энергиясе белән, үзенең белеме белән, акылы белән әйбит алып барды ничә еллар буе. Һәм әлбәттә бу шулай дәвам итәчәк, таңдар бер дә шик юк. Без аның командасы буларак инде бөтен көчебезне шул уңышларына ирешергә куячакбыз. Кеше үзенә үзе начар теләк теләмәй бит инде. Мин үземә теләгән теләкләрне аңа телим. Россиягә түгел, бөтен дөньяга үрнәк булып яшәү, Алла бездән үрнәк алсыннар. Теләр идек аңа сәламәтлек. Безнең янда шулай һәрвакыт безнең лидер булып калырга, без инде бергәләшеп, безнең тормышта, безнең үткән барлык сорауларга да җавап табалар дип, безнең татар халкы горурланып яшәр дип өмид кылабыз. Министрларны дәүләт сәяте сессиясендә президент тәкъдиме белән депутатлар раслады. Премьер-министр кандидатурасы һәм аның урынбасарлары билгеләнде. Парламентның чираттагы утырышының көн тәртибендә каралган мәсьәләләр турында алдагы репортаж. Сессия башлаганчы парламент комитетлары җыелышлары булды. Ике залга бүленеп депутатлар премьер-министр һәм аның урынбасарлары вазифасына тәкъдим ителүче кандидатлар буенча фикер алыша. Внесена кандидатура Песошина Алексея Валерьевича для утверждения на должность премьер-министра Республики Татарстан. Тәкъдим ителгән кандидатка депутатлар сораулар бирә. Вот какие вы планируете меры принять, чтобы вот эту ситуацию, вот этот тяжелый хвост предыдущего этапа наследия, вот переселения из аварийного жилья, все-таки урегулировать как-то? Да, по закону все жители, которые проживали в муниципальном жилье, получили квартиры не меньше, чем метр в метр. Собственники жилья получили денежную компенсацию по рыночной стоимости. Те слои населения, те жители, которые не могли переселиться в жилье по программе социальной ипотеки, они получили жилье по специальному найму, по льготным ценам. Дальнейший свой период работы, чтобы вы также, вот как вы до этого поддерживали, еще большим усилием поддержали весь малый и средний бизнес нашей республики. Последние события, которые связаны с пандемией, показали, что в основном все существенные вложения, целое Министерство экономики этим занималось, и все было направлено на поддержку и развитие малого и среднего предпринимательства. Уважаемые депутаты, Дәүләт сәяте сессиясының 13-нче утырышының көн кадагына нибары 2 сорау куелган иде. Премьер-министрны һәм аның урынбасарларын раслау. Беренче мәсьәлә буенча президент кандидатын тәкъдим итә. Представляю кандидатуру Песошина Алексея Валерьевича для утверждения на должность премьер-министра Республики Татарстан. Уверен, целеустремленность, политическая дальновидность и опыт Алексея Валерьевича будут залогом дальнейшей эффективной работы Кабинета министров на благо нашей республики. Уважаемые депутаты, хөрмәтле депутатлар, прошу вас утвердить кандидатуру Песошина Алексея Валерьевича на должность премьер-министра Республики Татарстан. Оннан Алексей Песошин сүз ала. Позвольте поблагодарить вас, Рустам Галевич, за то высокое доверие, которое вы оказываете мне, внося мою кандидатуру на должность премьер-министра Республики Татарстан. Для меня это честь и огромная ответственность. Задана высокая планка по многим показателям, и предстоит серьезная работа по обеспечению дальнейшего устойчивого социально-экономического развития республики и повышению качества жизни татарстанцев, особенно в текущих условиях. Каждый присутствующий здесь прекрасно понимает, с какими новыми вызовами столкнулся мир в этом году. Вынужденные режимы жестких ограничений в части самоизоляции в связи с распространением новой коронавирусной инфекции, приостановка деятельности целых секторов экономики и отдельных предприятий с нарушением схем поставок сырья и товаров, безусловно, не могли не отразиться на темпах развития республики. Для недопущения резкого спада в экономике, сохранения уровня жизни татарстанцев совместно с федеральным центром реализованы комплексные меры стабилизации ситуации в реальном секторе, малом и среднем бизнесе и поддержки населения. Это и налоговые льготы, и субсидирование затрат, и повышение размеров пособий, представление льготных займов, реструктуризация кредитов и многое другое. Тавышка куйганчы фракцияләр үз фикерләрен белдерә. Бердәм Россия хуплый. Татарстан Республикасы президентының, Татарстан Республикасы премьер-министры вазифасына Алексей Валерьевич Песошин кандидатурасын раслау турындагы тәкъдимен карадылар. Нәтиҗәдә барлык комитетларда
Давлет Советына Алексей Валерьевич Песошин кандидатурасын Татарстан Республикасы премьер-министрі вазифасына расларға тәқдим итә. КПРФ җитәкчесе үз фикерен әйтә. 5 ел эчендә без премьер-министр иптәш Песошин белән дә, министрлар белән дә, мин әйтер идем алдарак президентыбыз белән дә әйбәт мөкалмәдә эшләп киләбез. Ник дигәндә принципиаль рәвештә аргументлар белән, объектив анализ белән без ситуацияны аңлатабыз һәм ул яктан без теләктәшлек табабыз. Премьер-министр кандидатурасын 90 депутатның 89-ы хуплады. Яңа билгеләнгән премьер-министр депутатлар хөкеменә урынбасарларын тәкъдим итә. Моңарчы алар 10 булса, хәзер 9. Беренче урынбасар булып Рөстәм Нигъмәтуллин калды. Калган вице-премьерлар Васил Шәйхразиев, Ләйлә Фазлыева, хәзер социаль мәсьәләләр белән мәгариф өлкәсе дә аның контролендә. Роман Шәйхетдинов Иннополис үсеше өчен җаваплы. Шамил Гафаров муниципалитетлар, Марат Җаббаров, Альберт Каримовлар министрлыкны җитәкләй, вице-премьер вазифасында да. Икътисад министры Митхат Шаһи-Әхмәтов хәзер премьер-министр урынбасары булды. Россиядә Татарстанның вәкаләтле вәкиле Равил Әхмәтшин дә элеккечә вице-премьер булып калды. Максатлар тора безнең алда. Менә шул максатларны үтәргә бөтен муниципаль предприятиелар, республика органнары безгә кирәк бергәләп координировать. Часть задач уже обозначили. Безнең алда бурычлар билгеләнгән. Бу фән илкүләм проектын тормышка ашыру. Без ансыз бер юнәлештә дә алга бара алмыйбыз. Бу күп милләтле республика буларак безнең алда торган төп максат. Я считаю, что Государственный совет, депутатский корпус очень уверенно и надежно поддержал представленные кандидатуры. Практически там при одном воздержавшемся, при одном против по некоторым кандидатурам, я считаю, что это очень высокое доверие правительству и той команде, которая будет решать задачи на ближайшую пятилетку, как минимум на 5 лет. Мы ожидаем на следующей неделе послание президента, где четко будут обозначены задачи, текущие, перспективные, оценка сегодняшней ситуации, и как никогда этому правительству придется реализовывать эти задачи, которые будут поставлены. Мы окажем парламентское содействие, подставим плечо, безусловно, законодательного решения этих задач. И я хочу заверить, что только при согласованном взаимопонимании, со всей критичностью, которая есть у депутатов, мы можем добиться результатов. Татарстанның мәгариф һәм фән министры хәзер вице-премьер булмаячак. Әлегә яңа министр билгеләнмәде. Транспорт министрлыгын кем җитәкләячәге дә билгесез. Бүген әлеге вазифада 10 ел хезмәт куйган Ленар Сафинны алкышлап узаттылар. Ул Федерация Советына Татарстаннан сенатор итеп билгеләнде. Ул эшләгән җирдә бер юлы берничә юл проекты тормышка ашты. Универсиада проспекты төзелеше һәм тулаем алганда студентлар уеннары алдыннан юллар ремонтлау. Тагын М7 трассасы һәм Зур Казан выжрасының беренче этабы реконструкцияләнде. Сессиядә яңа сайланган депутатларын да кутладылар. Тимур Шаһи-Әхмәтов Алабуга округыннан. Давайте поприветствуем его и поздравим, пожелаем успешной работы. Также я должен объявить о том, что и до выборов в Государственную Думу прошли успешно, подавляющим большинством голосов избран Морозов Олег Викторович. Президент Рөстәм Миңнеханов уртак хезмәт өчен дәүләт советы әгъзаларына рәхмәт белдерде. Хотел бы поблагодарить каждого из вас за нашу совместную работу в прошлый срок и пожелать нам хорошо работать и дальше. Поэтому слова благодарности за поддержку. И сенсаулыгыз, үз яхшылыгыз үзегезгә унлата. Ә яңа министрлар буенча карарны президент кабул итәргә тиеш. Бу атнада бердәм россиялеләр Казан шәһәре башлыгы итеп Илсур Метшинны сайлады. Партиянең Казан җирле бүлекчәсе 33-нче конференциясе барышында шәһәр думасына сайлауларга нәтиҗә ясалды. Анда фирка иң күп тавыш җыя. 50 депутатның 34-е бердәм Россиядән. Яңа состав алдында нинди бурычлар тора? Мы вправе говорить, что победили не в результате политических технологий, а в результате настойчивого и повседневного решения конкретных проблем горожан. Для нас главное – ответственность перед нашими избирателями. Бердәм Россиянең 69% тавыш җыюын мэр шулай аңлата. Яңа чакырылышта алар 34. КПРФ белән Гадел Россиядән 4 мандат булса, ЛДПР, Россия коммунистлары һәм Роспартиясеннән берәр депутат уза. Үз-үзен тәкъдим итүчеләр 5. Мы в условиях монопартийности живем, и представители других политических партий тоже заручились какой-то поддержкой. Значит, будет продолжение дискуссий, поиск оптимальных решений задач
на каждой территории. Алда ким җитәкчелегендә эшләргә Казан шәһәре думасы рәисен сайлыйсы була. Мэр Илсур Метшин бу вазифага 3 тапкыр сайланган иде. Бүген Бердәм Россия кабат аны тәкъдим итте. Тагын бер кандидат Эмиль Хөснетдинов, төзелеш компаниясе генераль директоры. Оба, конечно, кандидаты достойны. Ике кандидат та лаек, ләкин безнең мэрның тәҗрибәсе зур. Барлык халыкара чаралар Казанда үтә. Казан ничек үзгәрүен күрәбез. Без инде алдагы тормышта шулай ук комфортлы, медицина хезмәте булган сыйфатлы рәвешләрдә яшәргә тиешбез. Казан шәһәре без инде шушы фикерләрне алып барыбызда эш торабыз. Кандидат өчен партиялеләр яшерен тавыш бирде, күпчелек Илсур Метшин өчен. Спасибо за вашу поддержку, оказанное доверие. Будем продолжать единой командой работать на благо нашего родного города и благополучия наших казанцев. Шул рәвешле Казан шәһәре думасы сессиясенә Бердәм Россия кандидат итеп Илсур Метшинны атады. Утырыш 21 сентябрьдә узачак. Мэрның кем булачагы шунда хәл ителә. Бу атнада дәүләт советы тормышы депутатлар эшчәнлегендәге кайбер вакыйгалар турында кыскача безнең махсус сәхифә парламент көндәлеге. Пәнҗешәмбе Татарстан дәүләт советында КПР фракциясе дә узган сайлауга нәтиҗә ясады. Искәртеп узабыз, коммунистлар үз кандидатураларын президент вазифасына куймаган иде. Билгеләп үтүләренчә, алар төп игътибарны муниципаль сайлауларга биргән. Нәтиҗәдә җирле советларга КПРФтан 322 депутат сайланган. Бу 5 ел элек булган күрсәткечтән 13 мандатка күбрәк. Районнарыбызда, менә Актанышта, Тукай районында һәм Елабуга, башка районнарда безнең депутатларыбызның саны артты. Дәүләт советының чираттагы утырышлары 24 сентябрьгә билгеләнгән. Алар 2 булачак. Бу хактагы карарны җомга парламентның президиумы чыгарды. Берсендә республика президенты дәүләт советына еллык юлламасы белән чыгыш ясаячак. Икенчесенең көн кадагында 16 мәсьәлә, 9 закон проектын карарга җыйналар. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәризә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау сәламәт булыгыз.